Эфирда парламент хәбәрләре сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Сессияның көн тәртибендәге 20 мәсьәлә арасында кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады, дәүләт яшьләр сәясәте стратегиясе турында хөкүмәт сәгате. Депутатлар шәһәр төзелеше эшчәнлеге, җир асты байлыкларыннан файдалану мәсьәләләре буенча карарлар кабул итәргә, шулай ук халык алдында хакимият системасында җирле үзидарәнең гомуми принциплары турында мөһим федераль закон проектын тикшерүне күздә тота. Минем уйлавым буенча безнең фикерләр менә Россия Федерациясының хөкүмәте фикерләре белән күбесе якын булмаса, якын һәм бердәм булып менә икенче укылышта каралырга тиеш икәнен без тойдык. Шуның өчен моны безнең депутатлар белән менә Мәскәүдәме я Казандамы очрашабыз. Бик кыска гына вакытта алар белән бергә эштәлегенә кирип, аларны өйрәнеп һәм материал әзерләп биреп, алардан да ярдәмебезне көтәбез. Искәртеп узабыз, парламентарийлар аның белән килеште, әмма кайбер матдәләр җитди үзгәрешләр таләп итә дип саныйлар. Фәрит Мөхәммәтшин махсус эшче төркемгә төзәтмәләр тәкъдим итте. Аларның 13-се киләсе сессиядә карала дип белдерде. Калган тәкъдимнәрне Россия парламентына Татарстаннан сайланган Дума депутатлары кертергә тиеш. Сессиягә парламент комитетлары да актив әзерләнә. Утырышларда мәктәптә туклану мониторинга, авыл хуҗалыгын үстерү буенча республика программасын үтәү, төзелеш индустриясын цифрлаштыру һәм Россия юристлары ассоциациясе эшчәнлеге турында фикер алыштылар. Экология, табигатьтән файдалану, аграр сәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында авыл хуҗалыгын үстерү, авыл хуҗалыгы продукциясе, чимал һәм азык-төлек базарларын җайга салу буенча республика дәүләт программасын үтәүгә йомгак ясалды. Татарстан аграрийлары өчен 2021 ел гади генә булмады. Аномаль һава шартлары республиканың авыл хуҗалыгы күрсәткечләрендә тискәре чагылыш тапты. Ел нәтиҗәләре буенча тулай продукция күләме барлык категория хуҗалыкларны исәпкә алып 20%-ка диярлек кимегән. Быел аграр сәнәгать комплексы алдында конкуренциягә сәләтле авыл хуҗалыгы продукциясын арттыру, тармак предприятиеләрнең финанс тотрыклыгын ныгыту буенча җитди бурыч тора. Балаларны мәктәп туклануы белән тәэмин итү мониторингы дәвам итә. Бу мәсьәлә Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында каралды. Республиканың гомуми белем бирү оешмаларында 466 меңнән артык бала белем ала. 97%-ка якыны кайнар ризык белән тәэмин ителгән. Шул ук вакытта кече яшьтәге балаларның күп өлеше көненә 2 тапкыр туклана. Президент йөкләмәсе буенча Татарстанда гомуми белем бирү оешмаларының азык-төлек блокларын, башлангыч сыйныф укучыларын кайнар аш белән тәэмин итү таләпләренә туры килмәүгә инвентарьлаштыру үткәрелде. Республиканың 44 муниципаль районының 196 гомуми белем бирү оешмасының азык-төлек блокларында 1 миллиард сумлык ремонт эшләре башкарылган. Сәүдә сәнәгать палатасында икътисад, инвестициялар һәм эшкуарлык комитетының, шулай ук бюджет, салымнар һәм финанслар комитетының уртак утырышы узды. Депутатлар үз мәшгуль һәм эшмәкәрләргә дәүләт ярдәме мәсьәләләрен карадылар, сәнәгать мәйданчыкларына аудит һәм балалар периодларының финанс эшчәнлеген тикшерү нәтиҗәләре буенча хисап палатасы отчетларын тыңладылар. Профиль комитеты башлыгы Лутфулла Шафигуллин билгеләп үткәнчә, Татарстанда һәм илнең башка эш төбәгендә сыналган үз мәшгульләрнең яңа салым режимы үзенең нәтиҗәләрен исбатлады. Узган ел йомгаклары буенча Татарстан Идел буе төбәгендә теркәлгән никахлар саны һәм сабыйлар туу буенча абсолют лидер булды. Бу хакта министрлар кабинетының ЗАГС идарәсе коллегиясендә хәбәр иттеләр. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин фикеренчә, ЗАГС системасы хезмәткәрләре өчен стратегик бурычларның берсе җәмгыятьтә гаилә статусын һәм абруен күтәрү. Бер гасырлык тарихта ЗАГС органнары хукук саклау системасында җирле үзидарәдә булган. Хәзер гражданлык хәле актларын теркәү дәүләтнең күз уңында. Парламент рәисенә төп үсеш чырларын күргәзмәдә күрсәттеләр. Барлык документлар да цифрлаштырылган. ЗАГС идарәсе цифрлаштыру эше берничә ел элек башланды, ә быел тагын алгарыш булыр дип көтелә. 2022 год поистине станет для нас прорывным, открывающим новые возможности и перспективы в части предоставления госуслуг для населения, такие как экстерриториальность. Это значит, что граждане могут получить услуги без привязки к месту регистрации, без привязки к месту
жительства, оформления своих актовых записей, а в ряде случаев даже без личного посещения органа ЗАГС. Узган елга келгәндә барлык план күрсәткечләре үтәлгән. Республика Идел буе төбәкләре арасында балалар туу актларын язу буенча беренче урынны алды. Күп балалы гаиләләр саны артты, үлүчеләр саны кими. Балик булмаган балалары булган гаиләләрдә аерылышулар кими. Булар барысы да республика һәм район ЗАГСларының зур командасының эш нәтиҗәсе. Фәрит Мөхәммәтшин республика ЗАГС системасына заман белән бергә атларга теләде. Шулай ук ул онлайн режимда никах теркәү тәҗрибәсенә шик белдерде. Цифровизация нужна, оперативность в информации, точность документального оформления. Но вот такие церемонии, которые еще раз готовят вас к большой жизни, нас, мы, своих семей, детей, оно обязательно должно проходить в живом общении. Это мое личное мнение. И я прошу, если есть возможность, пандемия, конечно, сильно подкосила наши возможности в этой сфере. Нам это надо будет соблюдать. Это традиция, идущая и от Бога, и идущая от поколения в поколение, передающаяся нашими людьми. Фәнни җәмәгатьчелек, юстиция органнары социаль хезмәтләр белән тыгыз эшли. Аларның вәкилләре коллегиядә чыгыш ясады. Ә соңыннан ЗАГС идарәсе һәм дәүләт архивы бер гасырлык гражданлык хәле актларын теркәүгә тапшыру турындагы килешү төзеделәр. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.